Вот это кто? Иш яшьлек Артур хәзер иендә рәсем ясый. Бер атна элек хастаханәдән кайтканнар. Сабыйның хәле апрель аенда начарая. Сау сәламәт бала тиз арада хәлсезләнә башлый, аякларында басып тора алмый. Шуннан Артурны табибларга күрсәтәләр, анализлар бирәләр. Лейкоз булуы ачыкланган. Балалар шалтырату белән шул хәтлем авыр кичердек, җыладык. Авыр булды инде. Бик авыр. Тик утырмыйдыр, уйныйдыр, сөйләшәдер, гөл шавып йөридер. Урамга чыкса, гел аның артыннан шауып, өлгереп булмыйдыр. Качелиларда, горкаларда, шулай итеп уйныйдыр монда паркта да. Артурга дәвалау курсы билгеләнә, химия терапиясе узалар. 3 ай хастаханәдә яткач, август аенда иләренә кайтаралар. Артур сөйләшми һәм йөрми башлый. Соңрак дәвалануның 2нче курсын үтәләр. Әмма сабыйның хәле яхшырмый. Ему стало очень плохо, то есть и дошло до реанимации. Бер ай реанимациядә ятты. Химия дәвалануыннан соң эчке органнары зарарланган. МРТ тикшерүләр нәтиҗәсендә баш миедә өлешчә зыян күрү ачыкланды. Реанимациядән чыккач, тагын бер ай хастаханәдә дәваландык. Хәзер өйгә кайтканга бер атна. Монда хәле бераз җиңеләя башлады. Вот молодец. Хәзер Артур яңадан йөрергә, ибрләрне кулында тотарга өйрәнә. Әлегә ул зонт аша туклана. Шулай да кичә үзе бераз ашый башлады дигәнисе. Тиздән зонтны да алырлар дип өметләнәләр. Танышлары Төркиягә барып дәваланып кайткач, алар тәкъдиме белән Артурның әти-әнисе шунда мөрәҗәгать итә. Анда булышырга ышандырганнар. Тулы тикшерү, дәвалау курслары үткәрү каралган. Тик моның өчен 7 миллион сумнан артык акча кирәк. Хәзер 2 миллион 400 мең сумы җыелган, ләкин бу гына җитми. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итәбез инде менә шул. Безнең бәләкәй сандугачыбыз терелсенея, шатланып тагын шавып йөрсенея. Хәзер Хәбировлар гаиләсенең бөтен өмете изге күңелле кешеләрдә. Кечкенә Артурга булышырга теләүчеләр матди ярдәмне экранда күрсәтелгән реквизитлар буенча күчерә ала. Олия Сабирова, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы.